Не, для меня даже 10 рублей это деньги. Извините. Если человек должен, он обязан быть. Все, да. Я тебе ничего не могу дать, мне там вообще. Все.
көзе. Казан вокзалында Ташкент тарафына китүче поезд составы янында бер төркем. Араларында таныш йөзләр, таныш исемнәр. Исмай Шәмсетдинов, Захид Хабибуллин, артистлар, музыкантлар. Хамид Әбүбәкерне озаталар. Кулында виолончель, янәшәсендә кечкенә кызы Ирәдә белән Хәлимәсе, Рауя әтисенең кулына ябышкан. Шымлы еллар. Татар зыялыларын аяусыз рәвештә кулга алулар, фаҗигале югалтулар белән тетрәндергән чор. Шул сәбәпле Әбүбәкерләр гаиләсе дәһшәттән читкәрәк, кояшлы, наманган якларына сәфәр чыгарга ният кыла. Хамид берни булмагандай шаярган, көлгән була. Нидер сөйли, тик поезд кузгалып китүгә үк перронда калган дусларына карап, күз яшьләрен тыя алмыйча елый башлый. Сизә, кире әйләнеп кайтмасын сизә ул. Хамид ага Әбүбәкер гомере буе 6 баламның берсе генә булса да Казанга кайтып, мин яраткан урамнарда йөрсен, үзем эшләгән театрның бу сагасын атлап керсен иде дип хыялланып яшәгән. Һәм аның хыяллары тормышка ашты. 6 баласы да әтиләренең туган туфрагында. 79 елдан соң алар биредә, бүген безнең белән шушы залда Рауия, Ирәдә, Ринат, Найла һәм Галия. Татарстанның халык артисты, композитор, ярты гасыр тарихы булган оркестрыбызның дирижеры Фуат Әбүбәкеров. Хәерле кич, дусларым, хәерле кич, газиз туганнарым. 50-не бергә бәйрәм иттек. 60-ны, 70-ны. Бүген миңа 75 яшь. Оркестрыма бүген 50. Каршалый. Театр оркестры. Дина Закирова. Дмитрий Яковлев, Игорь Шлемов, Татьяна Каменирова, Лилия Амосова, Рустам Сираев, Азат Муртазин, Николай Юргеев, Алинур Сальваров, Закирджан, Руслан Абубакиров, Ахмед Каримов, Рафаэль Абдуллин, Хамин Фуат Абубакиров. Шулай итеп, сәхнәдә Гаязкар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының мәшһүр оркестры һәм юбилярыбыз Фуат Әбүбәкеров. Соңгы 50 ел Камал театрын шушы оркестрсыз, оркестрны Фуат Әбүбәкерсез күз алдына да китереп булмый. 1922 елда Салих Сайдашев үзе җыйган оркестр 1948 елда таркатыла. Шул рәвешле музыка бүлеге мөдире, бөек композитор Салих Сайдашев эшсез кала. Музыкаль спектакльләр чакырылган дирижер, чакырылган музыкантлар белән бара башлый. Бары тик 1969 елда гына театр янә үзенең штаттагы оркестрын туплый. Һәм менә 50 ел инде шушы оркестрга музыкант, дирижер, композитор, музыка бүлеге мөдире, Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкер хезмәт итә.
Юбилярыбызны тәбрикләр өчен сәхнәдә Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллин һәм Татарстан Республикасы президентының мәдәниятне үстерүгә ярдәм фонды директоры Нурия Минәхмәт кызы Хашимова. Күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлекләре һәм театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры дәүләт бюджет учреждениесе баш дирижеры Әбүбәкеров Фуат Хамид улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены белән бүләкләргә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Хәзер сезнең рөхсәтегез белән Тимер Шәрипов рәхмәт хатын кырга рөхсәт итәбез. Хөрмәтле Фуат Хамид улы, сезне 75 яшьлек күркәм юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйм. Сез татар халкының музыка һәм театр сәнгате үсешенә тиңсез өлеш кертүче талантлы, белемле композитор, затлы скрипкачы, итәгатьле шәхес, халкыбызның лайыклы улы. Камал театры спектакльләрен һәм тамашаларын сезнең җырларыгыздан башка күз алдына да китереп булмый. Сезнең милли әһәмиятебез, ямын һәм тәмен тоеп иҗат иткән халыкчан көйләрегез спектакльләрне бизәп кенә калмый. Аларның асылын, мәгънәсен ачып бирүче төп кешеләрнең берсенә әверелә. Безгә бүләк иткән моңлы, güzel мизгелләр өчен зур рәхмәт сезгә. Галәскәр Камал театрының сез җитәкчелек иткән оркестры инде ярты гасыр буе театр сәнгатенә хезмәт итә. Милләтебезнең мәдәни мирасын саклауга һәм үстерүгә, татар халкының рухи хәзинәсен баетуга керткән олы хезмәтләре өчен оркестрның оста музыкантларына, талант ияләренә ихлас рәхмәтебезне юллыйбыз. Киләчәктә сезгә иҗади югарылыкка һәм бай тәҗрибәгезгә яңа спектакльләр һәм исәнлек саулык телим. Тирән ихтирам белән Минтимер Шәймиев. Чын күңелдән тәбрик итәбез сезне, Фуат улы. Hürmetli tamaşaçılar, hayırlı kış, hürmetli muhterem Fuat Hamidovич. Siz şundan da zor sıklanığa layık şahıs. Sizin turunda büyük köp şeylerge mümkün. Sizden başka teatrdan başka sizni göz aldına getirmek hiç mümkün değil. Biz de sizni büyük şatlanıp tilep tebrik iterek geldik. Büyük zor selamlar sizge Tataristan Respublikası aparatı yetekçisi Eshat Ahmet Safarov'tan, bizning Madaniyat fondundan. Sizge Allah Teala selametlik nasip etsin. Sizning yaratgan tamaşaçınız var. Sizning yaratgan respublikanız var. Sizni yaratatıran hem siz yaratatıran. Sizning şuşunday büyük kişi bulduğunuzna, sizning algan isimleriz, sizning halknıqı bulduğunuzna, halk kişisi ekenigizni şuşu matur isimleriz, zor isimleriz gösterip aytip tura. Sizge ijat uңышлары tileybiz. Her günde uyanganda Allah Teala'ya şükür edip uyanırga nasip olsun. Siz kişi olarak da bik ziyalı, bik akıllı hem bik tertipli şahıs. Bik zor rahmet sizge. Sizin ijatınız zor sıklanığa layık tağın kabatlap aytayım. Sizge tağın uzak yıllar şuşu matur teatrda özünüzün tamaşaçılarınız bilen, özünüzün kızlarınız, yigitleriniz bilen şatlanıp, selamet bulup işlerge yaşarga nasip olsun. Biz sizni bik hürmet etemiz hem bik yaratamiz. Sizni yaratıp bütün köpme şahslar yığılgan bugünkü zalda her biringizge de rahmet etesi kile, her biringizin de hizmetiniz aldığında başlayamiz. Siz her biriniz bizge medeniyet hizmetkarları bik kaderle, bik hürmet etemiz. Bayram bilen sizni Fuat abi, rahmetleriniz var. Biz rahmet sizge. Hürmetli tamaşaçılar, biz bilen Levton danasını devam ederiz.
За многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства объявить благодарность премьер-министра Республики Татарстан Ченцовой Татьяне Алексеевне, артисту оркестра государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Гляскара Камала. Также за многолетний плодотворный труд и большой вклад в развитие театрального искусства объявить благодарность премьер-министра Республики Татарстан Абубакирову Руслану Фуатовичу, артисту оркестра государственного бюджетного учреждения Татарский государственный академический театр имени Гляскара Камала. Шын көңілден тәбрик етеміз. Бик зур рахмет сезгә. Рәхмәт сезгә җылы матур сүзләрегез өчен. Репертуарын 54 музыкаль спектакль бизәгән драма коллективлары гына түгел, музыкаль театрларда бик аз. Ә менә безнең Камал театры шундыйлардан. Әйе, 50 ел эчендә шушы тарихи оркестр белән 54 спектакль куелган. Безнең маэстро Фуатовый, мин җырлый белмим дигәнне ишетми. Артист кеше җырлый белә ул дип кенә җавап бирә. Шулаймы, Фуатовый? Шулай да бит. Бер уйлап карасаң, театр ул шундый бийсең дә, җырлыйсың да. Бер мисал китерәм сезгә. Ул сүзләрне мин әйтмәдем. Аны миңа Гәүһәр Камалова дигән улуг актрисабыз әйтте. Банкротны куеп жатабыз. Чокырда оркестр, мин дирижер, репетиция бара, бер мәл репетиция туктады да, чокыр янына Гәүһәр Камалова: "Энем, син нигә миңа җыр язмадың?" Мин инде яшь, әле килдем генә, әйтәм: "Гәүһәр апа, сез бит җырлый белмисез." Сәхнәдә тынлык, өстемә кара болыт кебек. Гәүһәр апа: "Энем, театрда җырлый белмәгән артист юк, композитор", дип китте. Йөрәк шул итте, җәмәгать. Хәлим Бәдриевич Зәләлов шигырьләр язадыр, мин әйтәм: "Хәлим, коткар, булмый болай." Икенче көнне шигырь килде, өченче көнне җыр килде. 6 нотадан торган җыр, мин әйткән сүземдә торам бит, җырлый белмәгән дигән. 6 нотадан җыр яздым. Җәмәгать, 20 минутта өйрәнде Гәүһәр апа бу җырны. Җитмәсә, кая моның биюе? Биюен истәдем. Bir-ике көннән соң репетициядә менә болай, бөтен артистлар көнләшеп калдылар инде ансы. Ләкин калганын карарсыз. Менә хәзер күрсәтәләр. Нәгыймә карчык Бүгінгі мәжіліске деп тезірек ілгірсін деп ап келген ем. Қора кезі болғыры көпірмәгенде. Тезірек түнәсін, тезірек әшісін деп ап келген ем бет. Қора кезі хешті көпірмәген. Мұнысы бек қимметке түсті. 20 тиынға тамыр алдым. 2 шіше трактир сырасы салдым. Ярты қадақ шекер. Байқатынлары мен қайнатқан тамырны бәк яратып ішәлер. Сенің қолың шифалы бола. Ішіп жібергеш бүттін тамырларға таралла, изілдіріп йықлата дейлер. Изілдіріп йықлатыр шу. 2 шіше трактир сырасы салсам. Оқтан да біраз жіп берсең. Йықлата түгіл жарлата да. Тәттәйлер білән күнішін ақша тұздыра байлар. Азғынлықта, бұзықлықта қалшмей абыздайлар. Шараққа келген байларға тамыр қайнатам әлі. Қайнатқан тамыр ішәлер шапшада алар әлі.
Композитор дип уйга карыйдыр. Нәгыймә абыстай ролендә Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисткасы Гәүһәр Камалованы күрдегез. Бу сәхнәне карагач минем башка тагын бер фикер килде. Нәкъ шундый хәлдә менә безнең театрда озын гомерле спектакльләр бар. Ул да булса Зәңгәршәл. Күпме мәсьәлә, күпме булат минем каршымда булды. Кайберәүләре юк инде. Кайберәүләре безнең сыйфатта. Мин әйтәсем килә шул спектакльдән бер кечкенә генә зөк. Зәңгәршәл легендар спектакль, Мөгъҗиза спектакль, Мәңгелек спектакль. Камал театрының визит картасы. 1926 елдан башлап сәхнәдә 93 сезон гөрләде һәм гөрли. Ул 9 мәртәбә яңартып куелган. Шуның 5-се Фуат абыйның күз алдында башкарылды. Һәм әле тагын 5 куелышына шаһит булсагыз да гаҗәп түгел, чөнки кадрлар бүлегендәге мәгълүматка караганда, Фуат абый, сез бер тапкырда больничныйда булмагансыз. Шулай, кадерле тамашачылар, без инде Вакыт юк. Бик яхшы, Фуат абый. Кадерле тамашачылар, без инде юбилярыбызның сәламәт яшәү рәвеше алып барганын беләбез. Ул аны
Сездән дә яшерми, шуңа күрә сезнең белән дә бүлешергә тели. Баксаң, 60-та да, 70-тә дә, 80-дә дә яшьлек рухы ташламасын өчен, Фуат абый әйтүе буенча, Кытайлар киңәшен тотып, көн сайын ким дигәндә 10 мең адым атлап узарга кирәк икән, дуслар. Чакрымнарга күчерсәк, бу күпме була инде, Фуат абый? 7 генә чакрым була. Ой, субханаллах. Киңәшебезне хөрмәт иткән татар композиторы, ул безнең дә композиторыбыз ди, Кытай Халык Республикасы рәисе Си Цзиньпин. Кадерле Фуат әфәнде. Демократик халык диктатурасы көче белән социализм төзүче Кытай Коммунистлар партиясе исеменнән чын күңелдән күркәм юбилейыгыз белән тәбрик итәм. Бер генә шелтәм бар. Скрипкада уйнарга өйрәтә алган әткәгез компас кулланырга өйрәтә алмаган. Инде Наманганга барып җиткән Әбүбәкировлар адашып кире Казанга кайтып киткәннәр. Безгә таба көнгә 10 мең адым атласагыз, 10 көндә Кытайга килеп җитәсе идегез бит. Ә сез инде 100гә җитә язгансыз, һаман шул Кабан күленнән ары китә алмыйсыз. Ә безнең музыканы кем үстерергә тиеш? Сез килә дип Кытай музыкасын һаман пентатоникада тотам. Килегез, юкса үзебез киләбез. Татьяна сәлам. Молодец хатын. Кечкенә генә булса да, идеологиясе Кытайныкына караганда да көчлерәк икән. Әйдәгез, Фуат абый, Наманган диде бит. Наманганны да искә төшереп үтик. Шак катып утырам менә. Нәрсә әйтергә дә белмим. Ләкин әйтергә кирәк. Узган елның сентябрендә хәтерләсәгез, безнең театр 26 елдан соң гастрольгә Ташкентка барды. Шунда мин үземә шундый ни куйдым, әнинең кабереннән туфрак алып, Наманганда калган әтиебезне каберенә шул туфракны сибеп, мин әйттем, әти, мин сиңа әнине алып кайттым. Ярый, калганын хәзер сез карарсыз, чөнки анда видео бик әйбәт төшерелгән. Şaşır minutlarım gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, korunlarınız şükürmakta bulsun. Etimde. En iyi bes. Yaratan hatunum Halime. Selamlarım diyuyor. Tanışırlar. Ruhsat olsa sinden de hani de biraz ona selam. Tamşıra ruhsat et. Veya cırık taşlarını cırık gelir. Elinin kabrine almıştır da nasip. Sinden elini selam olur. Bu taşlarını alıp gel. Biz 6 bala elinin kabrine varıp bu taşlarını birer dizip çıktık. Әтидән әнигә сәлам. Фуат абый, әйтегез әле, әмма сез Наманганны сагынып яшисезме? Мин ничек сагынмыйсың инде, туган як бит. Ярый мин әйтәм, зак еллар монда яшим. Наманган бит ул минем туган ягым. Шуңа күрә, сез белсәгез иртән чыгасыз, бүтән Наманганны һәрбер ишек алдыннан яңа гына пешкән Наманган наны исе чыга. Без балалар иртән уянгач 6 кисәк нанга, 6 әлгәш üzüm әнинең кыймаклары. Аны онытып булмый. Нинди унтасың инде? Ул бит балачак исе. Балачак исе.
Ләйсән Рәхимова, биючеләр, театрыбызның яшьләре Гүзәл Гөлбердиева һәм Алина Мөдәрисова. Әсхат Синуның шигыренә юбилярыбыз язган «Наманган наны» җыры Фуат абының һәр иҗат кичәсендә яңгырый. Чөнки нансыз, иписез яшәп булмый. Ипи булса гына җыр була. Һәр иртә балалары уянуга бүлмәләргә наманган наны исе таратып, табын корган, гаилә учагын җылыткан ана. Апас районы Олы Әтрәш авылының Камалетдин хәзрәт кызы Хәлимә апа. Олы йөрәкле, киң күңелле саф татар кызы, ерак чит җирләрдә батырчылык итеп, 6 бала табып, Хамит ага белән бергә урта белем генә түгел, әле музыкаль белем дә бирәләр. Гаиләдә 7 музыкант. Ничек түзде икән колаклары Хәлимә апаның, Фуат абый? Без үзебездә аңлап бетермисез. Ничек инде Апас районының кечкенә генә бер авылдан килгән авыл кызы 7 музыкант башлангач тавышларына түзгән икән. Тормышыбыз җиңел булмады. Ләкин Аллаһ Тәгалә әнигә озын гомер бирде. 98 yaşında bizden aradan gitti. Lakin soңгы yıllarına хәтле, soңгы günlerine хәтле Ukayны яткан селидер. Нинди генә битне ачып, нинди генә шигырь башламасаң, бер-ике юлдан соң ул безне шул шигырьне дәвам итә. Менә шундый безнең әниебез. Анасын Менә видеода да күрәбез. Игътибар итик. Жырлағанда күй үшін тауықлары жырлай дейлер. Гәрчә анда тумасам да, мен біраз тұрған едім. Жеріні азмас тырмалап, шәшкән едім, урған едім. Ол ауылның ет танытмем, әр яғы урман еді. Ол бұлын мақсияшыл үләнлер, хәттәдән юрған еді. Зурмы дейсәң, зур түгілдір. Bu avul bir kişkine, halkının içken suyu da kişkine inmişkine. Анасын Фуат абый Хәлимә апа бит әле тагын Әсхат Хисмәтовның җырлаганын бик ярата торган булган икән. Әке, Маргелон bu. Маргелон? Әне әке. Сиңа Маргелоннан җибәрделәр моны. Рәхим итеп кабул ит. Бездә өлкән кешегә әзи диләр, сездә өлкән кешегә әкә дияләр икән. Син безнең иң өлкән әкәбез. Сиңа Үзбәкстаннан кайткан әйбер бу, Фуат абый. Шәкәр белән дигән кавыл. Бусы анар, гранат дигән сүз. Риза. Фуат абый, сезне чын күңелдән юбилейгыз белән. Моннан 25 ел элек benim 5 yaşlı oğlum şu sahnede sizin юбилейіңізді, sizin жырыңызны жырлағаны, әни торында жырыл, шындай жылата тұрған. Міне, sizin жеңіл қол білен бұл малай музыка мәктәбін консерватория бітіріп, бүгінгі күнде Қазан Нұр ансамблі білен ішлей. Ол бүгін мұнда келе алмады, сізге зор сәлемдер жіберді. Олар бүгін Уфада Тегер Китме Сандуғаш деген проект білен Уфада концерт берелер. Шын көңілден сіздің юбилейіңіз біле, исәнлік саулық, рәхмет сізге шулай менің малайға яқты yol ашқаныңыз үшін. Рәхмет. Сіздің жыр біле, неге? Енді біздің жыр, Хәлимә апа ярата тұрған жыр, ақ жанын биби сара, біз мұны бардадан алып қайтқаны. Süsdildiğe yüke şana, alıp bulmuyor şaha. Süsdildiğe yüke şana, alıp bulmuyor şaha. Sırhavlarga devalar var, sonlularga yük şara. Sırhavlarga devalar var, sonlularga yük şara. Canım bibi sağara, sağımlarga yıkışara. Ah canım bibi sağara,
сағынуларға ұйқы шара. Қарлығашының үйінің ала, қанат ұшыларын қара. Қарлығашының үйінің ала, қанат ұшыларын қара. Біз ерейбіз қаушалыша, ешіл өмір үдіп бара. Біз ерейбіз қаушалыша, ешіл өмір үдіп бара. Ақ жаным биби сара, ешіл өмір үдіп бара. Ақ жаным биби сара, ешіл өмір үдіп бара. Uzgan ömür bişara, yana kümer uzak ömür. Uzgan ömür bişara, uzgan ömür decel tügül. Vaktin juysa nişara, uzgan ömür decel tügül. Vaktin juysa nişara, ah canım bibi sahara. Vaktin juysa nişara, ah canım bibi sahara. Vaktin juysa nişara. Жаным биби сара, сағынуларға ұйқы шара. Ақ жаным биби сара, бақытың жойса нишара. Бақытың жойса нишара. Отары қабат емелен біле, біз бүгін барымызда бақытты, алға табарасылар бақытты болғызырға. Татарстанның қала артисті Әсқат Хусмәдов, баянда Татарстанның ақ қазанған артисті Ахмет Кәримов. Әбубәкіровлар ғайләсі музыкаль ғайлә, уникаль ғайлә. Қозан дәулет консерваториясын қызыл дипломға тамамлаған екі талант 1968 елда ғайлә тұрып жібәрә. Фуат абый Камал театрына, Татьяна Николаевна Надан Раклин оркестрына ішке орнашалар. 1969 елда оларның уллары Руслан дөньяга килә. Әтисе скрипкашы, әнисе виолончелист, уллары пианист, аранжировкашы, композитор. Алтын медаль белән консерватория каршындагы махсус музыка мәктәбен, соңрак Казан дәүләт консерваториясын тәмамлады. Төрле театрларда 30-га якын спектакльләрдә Фуат улы Руслан Әбубәкеров музыкасы яңгырый. Чыннан да санап китсәң, бу гаилә музыкантлары театрда күпме? Хамид абый 14 ел, Фуат Хамидович 54, Татьяна Николаевна 46, Фуат улы Руслан 25 ел эшлиләр. Барысы бергә 139 ел дуслар. Шулай итеп сәхнәдә Камал театр оркестры белән бергә юбилярның гаиләсе, Татарстанның атказанган артисты Татьяна Канонирова, Руслан Әбубәкер һәм юбиляр үзе.
Достар, сер түгел, күп кенә композиторлар еллар үзе белән бармак йөгереклеген югалта. Тамашачы алдында уен кораллары белән чыгыш ясарга кыенсына башлый. Ә безнең Фуат абый бүген дә формада. Чөнки ул аякларына көн сайын 10,000 адым бирсә, бармакларын аннан да күбрәк хәрәкәтләндерә. Юбилярыбызның хезмәт кенәгәсенә тагын бер күз салыйк. 1960 елның октябрь айы принят в музыкальную школу города Намангана иллюстратором. Бу инде шундый эш. Фуат абый скрипкада уйный, ә балалар кушылып уйнарга өйрәнә. Ә Казанга килгәч, 3нче курс студенты шул ук эшкә 1нче музыка мәктәбенә урнаша һәм бүгенге көнгә кадәр балалар белән бармакларын чарлый. Сәхнәдә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәрләре Рәзилә Җәмил кызы Камалова һәм Лилия Фәйзрахманова. Алар безнең 1нче музыка мәктәбе вәкилләре. Сәхнәгә рәхим итегез. Добрый вечер. К сожалению, так получилось, что директор первой музыкальной школы у нас сегодня уехал в Международный культурный форум в Петербург, поэтому по его поручению и от имени всего коллектива детской музыкальной школы номер 1 имени Петра Ильича Чайковского мы сердечно и от всей души поздравляем, Фуат Хамитович, вас со славным юбилеем. Каждый юбилей – это подведение определенных итогов. И сделано действительно очень много. Вами пройден большой путь, наполненный яркими событиями и славными достижениями. Ровно 52 года вы являетесь бессменным и, можно сказать, почетным иллюстратором фортепианного отдела нашей школы. Вкладывая душу и сердце в любимую работу, вы, несомненно, оставили глубокий след в истории нашей школы. На протяжении долгих лет ваш высокий профессионализм, беззаветное служение своей профессии и неиссякаемая энергия вызывают уважение и служат примером для нас. Многие годы вы являетесь настоящим наставником и добрым другом для коллег и учеников, вкладывая огромное количество сил и частичку души наших учеников, вы прививаете любовь к прекрасному, к музыке. Они всегда чувствуют вашу поддержку, уважение и искреннее отношение к себе. Являясь душой нашего коллектива, вы неизменно дарите нам радость своим юношеским задором, искрометным юмором и жизнелюбием. От всей души желаем вам крепкого здоровья, оптимизма, творческого вдохновения, новых замыслов и ярких побед. Огромное вам спасибо. Мы вас всех очень любим. Наше поздравление состоится из 2 частей. Это была официальная часть. И сейчас небольшая такая, отлимптум. Это музыканты говорят по желанию. Как-то так Мишалка-Валка увлекла сызная рыбалка. Мы подумали, решили, лодочку сызга купили, без особых там затей в предыдущий юбилей. В этот раз, уж так и быть, можем спиннинг подарить. Эта нужная вещица, несомненно, пригодится. Хоть она невелика, рада ей всегда рука. С юбилеем поздравляем, от души его вручаем. Рыба есть, конечно, 3 видов, да? Маленькая, средняя и та, что сорвалась. Вот мы желаем, эта леска очень крепкая, поэтому она вас никогда не подведет. Спасибо. Спасибо. большое вам спасибо. 52 года в одной школе, да таким делом еще заниматься, это дорогого стоит. Спасибо, что еще я там работаю.
Әйтегез әле менә сезнең театрда иң яраткан жанр нинди ул? Комедия. Комедия. Менә, музыкаль комедия. Без аны беләбез, Фуат абый. Бәлки, нәкъ менә сез шулай уйнаганга, дөресрәге оркестрны шулай уйнатканга дадыр. Легендар Марсель Сәлимҗанов һәм Туфан Миннуллин истәлеге булып, бүген дә сәхнәдән төшмәгән гөргөри кияүләре менә инде ширек гасыр буе тамашачыларыбызны сөендереп яши.
Davay jırlı ekenmi, değil mi? Bakın, koysizni jingani bilip bulmadı. Bak, koysizni jingani bilip bulmadı. Davay, jigitler, hadi endi biren biyisiz. Hadi cevabına bildi. Yok, Hasan'ın jırlap biyi buldu, hadi buna biyisiz. Gel, bizimizin kendi tutuk takmakları. Davay! Hadi
тамашачылар, мөхтәрәм кунаклар, Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты, композитор Фуат Әбүбәкеровка 75 яшь тулуга багышланган юбилей кичәсенең икенче бүлеген башлыйбыз. Фуат абый, сез? Also, а коясың Фуат абый? Әлеге минутта нәрсәгә сиңа Фуат абый? Сың ничек инде нәрсәгә? Менә сценарийда язылган, мин юбилярга мөрәҗәгать итеп сорау бирергә тиеш хәзер. Сорауны миңа бир. Бирәм, кайда Фуат абый? Сың юбиляр кайда булсын инде, бәйрәм итә башлагандыр. Кызык икән, менә хәзер аннан башка нәрсә эшлибез инде без? Ришат, икенче бүлекне башлыйбыз. Ничек итеп? Кадерле тамашачылар, сез Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты, композитор Фуат Әбүбәкеровка 75 яшь тулуга багышланган юбилей кичәсен тамаша кыласыз. Беренче бүлекнең кыскача эчтәлеге. Әйдә хәзер сөйләсен, сузмай әйтә. Әбүбәкеровның иҗади абруе һәм тырышлыгы белән иң авыр елларда да театр җанлы музыкасын югалтмый. Бүгенге көндә Камал театры республикабызда үз оркестры булган бердән-бер драма театры. Фуат Әбүбәкеров Әмінә бит Фуат абый үзе дә шыкты. Күрдек, сиздек Фуат абый. Фуат Әбүбәкеров 100дән артык спектакль композиторы. Аның җырларын танылган эстрада артистлары башкара. Фуат Әбүбәкеров музыкасы әфсән бәян кие. Шигыре, вакытыгыз. Зәңгәр кыңгыраулар. Каршылыгы сәхнәдә Татарстанның атказанган артисткасы Айгөл Бариева. Кырда йөргән чакта кыңгырауга бүләк иткәннәре истәге. Шуннан бирле сине сагынганда кыңгыраулар чыгып ишетәме. Җирдә күктә хыялларым шынга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым шынга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Хыялларым шынга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Бөтен хыялларым шынга аша, зәңгәр кыңгыраулар шыңласа. Җирдә күктә кояш
Şılasa, şılasa. Бик рәхмәт, Фуат абый, кадерлем, яратканым. Син беләсең, без сине ничек яратабыз. Чөнки минем бала чагым һәм минем яшьлегем синең җырларыңны тыңлап үсте. Һәм мин бик бәхетле, нәкъ менә иң беренче җырларым белән, синең җырларың белән сәхнәгә аяк басуыма. Ул әти белән башкарган синең өчен чәчәк җыям. Ул кичер җыры. Ул Ләйсән Ирен Хәсән спектакльләрендә Ләйсән Ирен Хәсән дуэты. Ул үлмәс зәңгәр кыңгыраулар һәм ул җырлар бихисап күп. Мең рәхмәт сиңа булганың өчен. Бүген мин сиңа менә шундый җимешле букет алып килергә булдым. Таня апа белән өйгә кайткач чәйләр эчәрсез бергәләп, яме? Чәчәкләр алар сиңа, ә җимеш белән бер ай буена җитәрлек җитә бу. Чөнки син безнең сәнгатебезнең җимеше. Һәм әлбәттә инде алдагы җыр сезгә барыгызга да шулай ук бик таныш булыр. Кайчандыр бу җырны минем әтием Венера Пашакирова белән башкарган иде әлепле артистларында. Әтинең ул соңгы роле иде. Һәм менә кем уйлаган? Ничә елдан соң мин бу җырны бу сәхнәдә башкарырмын. Әлбәттә, бик тулкынланам. Кушылып җырласагыз да була. Әлепле артистларыннан, яшьлегемнән килгән бер кунак мин. Күзләреңне миннән яшерәсең, елмаясың иркәм ятларга. Яшьлегемнән килгән бер кунак мин, барылып кара минем яккада. Алып килдем яшьлегемне, көмеш яуган сихри төне. Актым анда иркәләнеп, туып килгән иркәләре. Шам чәчәкле алмагачны, таң җырчысы сандугачны, олы ярдан ташты яны, суга аккан да кыянны. Олы ярдан ташты яны, суга аккан да кыянны. Бик бәхетле булып ялмаясың, алдыйсың бит яхшы беләмен. Күңелеңдәге яшерен сагышыңны моңсу күзләреңнән күрәмен. Алып килдем яшьлегеңне, көмеш яуган сихри төне. Актым анда иркәләнеп, туып килгән иркәләре. Шам чәчәкле алмагачны, таң җырчысы сандугачны, олы ярдан ташты яны, суга аккан да кыянны. Олы ярдан ташты яны, суга аккан да кыянны. Яшьлегемнән килгән бер кунак мин, күпме еллар йөрдем адашып. Әллә инде миңа оныттыңмы, танымыйча уза карашым. Алып килдем яшьлегеңне, көмеш яуган сихри төне. Актым анда иркәләнеп, туып килгән иркәләре. Шам чәчәкле алмагачны, таң җырчысы сандугачны, олы ярдан ташты яны,
Татарстанның атказанган артисты Айнур Бариева һәм театрыбызның моңлы артисты Раил Шамсуаров. Шираттагы җыр Фуат абыйның өр-яңа җыры. Әлфия Бикмөхәммәтова шигыренә язылган җыр «Әнием, син тыйма күз яшеңне». Башкара Раил Шамсуаров, фортепианода Айгөл Зайнуллина. Гомер көзе җитте әниемнең сагышыда күзләр яшендә тыйма әни йөрәк сагышына яулы кошларына яшермә беләм кемне шулай сагынасың бердәнберең газиз кешеңне әтиеңнең кыска гомерләре дәһшәтле сугышта өзелде мин дә сине кочагыма алып бердәнберең минем диямин барлык кайгыларым онытылса үземне бәхетле сизәмен әнием син тыйма күз яшеңне иңнәренә төшсен тамчыдай бәлки үзеңне туяп алырсың әти назы күргән балада битеңдәге һәрбер җыер чагы әтиеңсез үткән юлларын хәтерләтә күңел өшетерле ачы хәсрәтнең сагышлары ничә еллар әтине кайтарды киткән юлына табынгансың гомерең буе көтеп әтиеңне бердәнбереңне сагынгансың мин дә сине кочагыма алып бердәнберең минем диямин барлык кайгыларым онытылса үземне бәхетле сизәмен әнием син тыйма күз яшеңне иңнәренә төшсен тамчыдай бәлки үзеңне туяп алырсың әти назы күргән балада бәлки үзеңне туяп алырсың әти назы күргән балада Театрымыздың яшь артисты Раил Шамсуаров, концертмейстер, халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зайнуллина. Рахмат сезгә. Хәзер юбилярны Татарстан һәм илебезнең татар театрлары котлый.
Хамидович, hürmetli тамашачылар, шул кадәр матур кичә бара бүген. Бик матур сүзләр инде әйтелде. Мин узак сөйләргә гомумән яратмыйм. Ни өчен без бүген монда? Мен заның юбилейна килмичә булдыра алмыйм, чөнки Фуат Хамидович безнең театрда да эшләде, монда эшләгән вакытта да. Чөнки Москвада Шамсудинова да бул бездә музыка бүлеге мөдире иде. Америкага кинәт китеп барды да, шунда вакытта Фуат Хамидович йөреп килде. Безнең спектакльләргә дә бик матур музыкалар язды. Аннан Руслан килде. Шул кадәр беләсезме, татарның йөзек башы. Шын күңелләре белән шул кадәр татар мәдәниятына, татар культурасына хезмәт итә торган гаилә бу. Шуңа без чиксез рәхмәтле сезгә. Кеше буларак да, талантлы композитор буларак да без сезнең алда әлбәттә башлыйбыз. Безнең татар группасы вакыттагыча гастрольдә Илгиз Сәйдиевның репетицияләре бара, бездә бит инде яңа баш режиссер икәнен беләсез, яңа елга әзерләнәбез. Шуңа үзем генә килергә булдым. Тагын бер кат бик зур рәхмәт, нәрсә дип әйтәм. Нинди әйтәм, матур сүз әйтеп икән. Кичләрегез зәңгәр, таңнарыгыз алсу, көннәрегез бәхеткә тулы булсын, иҗат чишмәгез киләчәктә дә саертмасын. Уважаемый Фуат Хамитович, от коллектива Большого драматического театра Качалова, от художественного руководителя Александра Яковлевича Славутского мы передаем вам большие-большие поздравления с вашим замечательным юбилеем и хотим вам пожелать в душе вдохновения, рукам легкости, и бодрости, здоровья и сердцу любви. Hürmetli Fuat Hamidovich, Garif Teatrı ismindən sizlə qutlarga rüxsət etdiniz. Bizdən жетекçilərdən сәламнар алып келдім. Ayruша Ринат Аюпов sizге бик күп сәламнар әйтергә кушты. Ул үзе килә алмады, чөнки бездә яңа премьерага прогон бара. Менә үземнән әйтмәкче булам сезгә шуны. Мин сезне бик яратам. Чөнки мин театрның беренче көнендә, беренче аякларымны басканда, Асыл яр спектаклен уйнаганда, сез оркестрны дирижеры сез идегез. Шушы оркестр мине җырлатты, җырлаттырды да, шулай. Менә нәрсә әйтмәкче булам, менә театр шундый җир инде ул. Анда җырлыйсың да, җырлыйсың да, бийсең дә. Спектакль бүген бар, ул бара төшә. Артистлар бүген аларны хәтерлиләр. Ул спектакльдә уйныйлар. Ул спектакль биткәч, ул артист ул спектакльдән китә. Музыка, әйбәт музыка, ул мәңгелек. Ул халыкка кереп, үзе аерым яши башлый. Менә сезнең җырларыгызда шундый фатавый. Менә йөрәк бәгырьләренә, менә күңелләргә кереп үтә дә, әллә нишләтә. Җырлата да, җырлата да. Рәхмәт сезгә, Фуат Хамидович. Без сезне барыбыз да яратабыз. Сәламәт булыгыз. Hürmetli Fuat Hamidovich, рөхсәт итегез безнең Әтнә районы хакимияте башлыгы Габдуллаһ Хәкимов Хәкимов исеменнән безнең театрыбыз коллективы һәм инде әлбәттә үземнең исемнән сезне бүгенге шушындый матур юбилеегыз белән тәбрик итәргә. Инде безнең Әтнә театры белән сез инде ул бик тыгыз бәйләнештә һәм инде аның 100 еллык тарихында да сезнең исемегез гел чагыла. Менә безнең 100 еллык шул китапны ачып карасаң да, анда сезнең фоторәсемдәге бер генә фоторәсемдә юк, сезнең сурәтегездән башка инде Әтнә театрының нинди генә юбилейлар үтсә дә, һәр юбилейда сез анда чагыласыз. Инде шушы юбилей уңаеннан сезгә рөхсәт итегез. Хәерле гомер, кырыштайнык сәламәтлек, гаилә тигезлеге, гаилә тынычлыгы һәм инде
ижади уңышлар, узак еллар эшләргә, чөнки сез әле бүген дә кирәкле алыштыргысыз шәхесләрнең берсе. Юбилей белән сезне. Hürmetli Fuat ağa, Minzele Teatrı isimindən sizni qutlauın bəxti mənə mingə tatlıdır. Bütün kollektiv isimindən, жетекçilər isimindən şu zor beyramınız bilan biz sizi təbrik edəmiz. Bizim teatr bilan da siz icadlı dostlar buldunuz. Bizə bir көп spektakllərə kuylar yazdınız. Biz sizni bik yaratamiz. Siz bizning üçün, yoshlar üçün, umuman san'atga kelgan kishilar üçün mana san'atga to'g'riliq simvoli bo'lib qoldirsiz umr bo'yi. Salomatlik sizga, oila imminligi, salomatlik. Hürmetli Fuat Hamitoviç, rəxsət etdik sizni Mirxeler Feyzi ismindəki Orenburg Tatar Dövlət Dram Teatrı kollektivindən həm də onun sənət işləkçisi, Tatarstan'dan Kameratinin Avqadından sənət həm də direktorumuz İşmuhamedov Rinat Malik ismindən sizə şu görkəm yubileyiniz bilan təbrik edirəm. Sizə yaşlı selamatlik, uzun ömürlər, icadçı işlərə. Ana şu biletlərini təbrik edirəm. Hürmetli Fuat abi, sizin için kumilinden gelip Tinçören ismindeki Tatar Devlet Drama Hamkamet Tiyatro isminden onun direktörü Zavetov Fenis Nöliş isminden Hamşak Sanırım isminden bu motor jubileyimiz bilen tebrik ederim. Sizge mutlu selametlik, yama icad yumuşlar, ilham şişmeniz bir bizden teatrın müzikal işçenligi için de sizin icadi işçenliğiniz her vakit aracı oldu. Bir güzel akısı. Nişek gururlanmasınsın o Tatar halkı. Anın mana şunday zatlı, nesilli bilen zatlı şahısları var işanın. Mana şunday Ebu Bekirlerin birgen işanın Xuday dünyada. Rahmet sizge Fuat abi. Nutuk tutalmayayım çünkü artık yaratam sizni. Şundan da artık yaratam. Elmetliler isminden. Respublikamızın Künyak Künşıgışı tamaşaşıları isminden. Özümüzün artistlarımız isminden sizge bir köp selamlar. Rahmetler. Anlarsın bitəli birdə mindən bir ölüşüyünə oturasızdır tamaşaçılarının. Sizni yaratışlarının bizden bitmene bugünkü kişiye online translasyonda bana bütün işinde söylediniz. Nasıl yaparsınız? Siz dünyanı jir şarın indi özünüzün adımlarınız bilen nice tapqır ölçep çıkan kişi. Mene şulay olarak adımlarınız hiç tınmasın. Gözlerinizdeki şayan ışkın raminalarını görüp duram hazırda. Bir koşan da sünmesin. Көңіліңіздегі зәңгер қыңыраулар әр уақыт шыңласын. Құттықтауларда бик зор рахмет. Баршаңызға. Fuat abi, инде театр әһелләре берлеге исеменнән дә сезгә котлаулар килеп иреште. Бүләкне кабул итеп алыгыз. Сәхнәдә Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры артистлары. Башкортстанның атказанган артисткасы Алсу Бахтиева, Башкортстанның халык артисты Илдар Гомәров. Ягмыш бүләге бар матурлык, ягмыш терәге бар батырлык, һәм иратты күркәм итә торган сифат, акыллылык менән сабырлык. Һин шундай ир, барын табырлык, булһын әйдә алда гомерең дә,
барыһы ла хайран калырлык. Хәерле кис, хөрмәтле юбилярыбыз, хәерле кис, хөрмәтле тамашасылар. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театры коллективынан һеҙгә кайнар сәламнәребеҙҙе юллайбыҙ. Дөньяның ярҙары икәү. Береһе фанилыҡ, икенсеһе мәңгелек. Ошо ике ярҙар араһынан заман аға. Ошо ике ярҙы тоташтырмаҡ булып, кешеләр таштан, өмөттән, хыялдан, тимерҙән күпер һала. Күперен ташҡындар алып китә. Галактикана килгән уттар ялмап көл итә, кеше үлә һәм яңынан туа, һәм үҙенең төп эшенә тотона. Күпер һала. Күпер һала. Сөнки уның күңелендә хыял яки мәңгелек сабыйлык яшәй. Хыял яки мәңгелек сабыйлык. Бына ошо һүҙҙәрҙе беҙҙең бөйөк шағирыбыҙ, драматургыбыҙ Мостай Кәрим әйтерһең дә Фуат Хәмит улын күреп яҙған тиерһең. Үҙенең күпме эшләгән хеҙмәт юлында ул һәр ваҡыт ҙур, бөйөк шәхес булыуына ҡарамаҫтан, күңеле менән нескә күңелле сабый бала булып ҡала белде. Ауыр саҡтарҙа килеп, яҡшы һүҙе менән, үҙенең ярҙам йөҙө менән ул кешеләргә ярҙам итә белде. Әгәр дә һиңә шатлык килә икән, һинең шатлыҡтарыңды бергәләп, уртаҡлашып, һинең менән шатланам белде. Мин быны маҡтар өсөн генә әйтмәйем. Мин был һүҙҙәрҙе үҙем менән булған тарихтардан алып әйтәм. Бар ине замандар, ошо театрда гөрләп тороп, ниндәй егеттәр эшләгән саҡтары бар ине. Коля Юкачев, Мансур Ибраһимов, байтаҡ егеттәр шунан китеп барды, беҙҙең буын. Мин инде был Ҡазанға килгәс, инде етемһерәп ҡалдым тигәндә, эргәмдә, бына ошо беҙҙең йәштәш тип әйтһәк тә, хатта ваҡыты менән беҙҙән йәшерәк һымаҡ, дәртле лә, нескә күңелле лә Фуат Хәмит улы булды. Ул миңә Ҡазанда етемһерәп йөрөргә юл бирмәне. Ул шунда уҡ, шундай яҡшы дуҫтарҙы алыштырырлыҡ дуҫ булды ла, һәм бөгөнгө көнгә тиклем шулай булып ҡалды. Шуға күрә һеҙҙең был шәхесегеҙ һәм Башҡортостанда ла беҙҙең шәхес тип йөрөтәбеҙ. Ул беҙҙең мосолман донъяһының был шәхесе, уға ҡартлыҡ бер ҡасанда ҡағылмаясаҡ. Сөнки уның күңелендә сабыйлыҡ йәки мәңгелек хыял йәшәй. Рәхмәт һиңә. Бында беҙҙең театр исеменән әлбиттә матур-матур, маҡтаулы һүҙҙәр яҙылған. Был беҙҙең Ағиҙел берекмәһе эшләгән ижад емеше. Шуға күрә уны моңло кешегә нәмә килтерһәң дә килешә. Әммә моңло скрипка тотҡан егеткә Ағиҙел Башҡортостандан килгән ошондай кәзәки килтерһәң, ул яңынан сабыйлыҡ йәки мәңгелек хыял йөрөтә торған егеткә әйләнеп ҡайта. Беҙҙең театрда уны шул тиклем яраталар. Мына мин былтыр ғына Фуат Хәмит улының 70 йәшен ҡотларға килгәйнем. Былтыр булды бит. Хәҙер менә быйыл тағы ла килдем. Һәм бына китаптар, ошонда китаптар өҫтәлә бара, беҙҙең артистар ебәрә. Бына беҙҙең дирекция ебәрә. Шунан һуң Башҡортостандан Татарстанның халыҡ артистка Илсөйәр Ғәзетдинованың китабы.
Бұныға біздің Директорлар көп бола, Илсия бір өзгені. шулай шул. Әмма бұнда һезгә шәхси арнап ялылған күздер бар. Неге оқымадың? Қайтқыз. Өзімдің дә һөйләгем килеп тора әле. Шунан ул хәзер бер генә һүз. Теге асқыз, былтыр бүләк ителгән асқыз. Йолагы үзгәрмәне. Кабинетта ремонт бара. Мин скрипка қоярга, виолончельгә һәм үземнең баянга тагыла бер нисә урын эшләттем. Һәм башка нәмәләргә дә урын бар. Шулай булгас, бер ниндәй кәртәһез килеп керәһегез дә, үзегезнең барып ултырып урыныгыз бар. Димәк, без сезне Башкортстанда һәр вакыт көтәбез. Әгәр дә юбилей кисәләре ярһат булһа, язлар хандуассыз булганы макбул иде. Шуңа күрә үзебезнең Башкортстан хандуасына, Татарстан хандуасына музыкаль күстәнәс. Хандугас моңы.
зур рәхмәт. Каршылыгыз юбилей хөрмәтенә Татарстанның иң шүрәр кызлары, Болгар кызлары чыгыш ясый. Аклас, Фуат Әбүбәкеров музыкасы, Аманулла сүзләре.
Bulgar kızları. Театрыбыз дирижерын республикада 50ден артык дирижер әзерләгән педагог, профессор, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Ринат Халитов, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе профессор Сагыйд Хабибуллин, Казан консерваториясының милли опера студиясы җитәкчесе профессор Әлфия Жаббарова һәм Казан дәүләт консерваториясе укучысы, халыкара конкурслары лауреаты Диләрә Төхвәтуллина тәбрик итә. Казанского государственного консерватории поздравить вас с юбилеем, поскольку наш выпускник, мы гордимся, что наш выпускник внесет самые лучшие традиции в этом замечательном театре Салиха Сайдашева. Да, и наши студенты воспитываются вот на вашем опыте. Да. И мы вам хотим подарить книгу Насип Жиганов «Жизнь и музыка». Успехов вам, здоровья и счастья. Изге сәхнәдә бүген зур вакыйга. Без кытлыйбыз шулкадәр матур күңелле, сандугач йөрәкле, моңлы, сәләтле кешене. Безнең милләтебезне үстергән өчен сезгә Фатих Хәмитович бик зур рәхмәт. Сез безнең консерватория белән элемтәгезне бозмыйсыз, сез безгә булышасыз, безнең проектларыбызны күтәрәсез. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә 1000 яшь яшәргә. Siz bilesizmi, Fuat'ını konservatuarı bitirgəç Nezim'e okuturğa kaldırdı. O bizde okutuşu buldu. Yok. Миңа диплом бергәндә, ул миңа әйтте, син малай Ленинка булгансың. Мин әйтәм, юк, Ленинның бөтенлеге бар. Синеке юкмы ди? Карады. Юк шул. Укытты да менә дигән булгачтын, кисәк кенә бу театрга эшкә китте. Шулай итеп, Казан дәүләт консерваториясе булачак профессорны югалтты. А Камал театры зур бәхеткә иреште. Аллага шөкер дип Менә дигән скрипач, менә дигән дирижер, менә дигән композитор армияшнәчләрне безнең Төркия консерваториясына әзерли ала. Без сезнең белән горурланабыз, сиңа зур уңышлар телибез.
Халыкара конкурслары лауреаты Диләрә Төхвәтуллина консерватория исеменнән музыкаль күчтәмә чалбырашызды. Скрипкада Гайса Манасипов, баянда Илназ Дудкин. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, инде юбилярыбызны авылдашлары тәбрик итә. Сәхнәгә рәхим итегез. Тәтеш районынан әнинең авылы Олы Әтрәш. Рәхим итегез сәхнәгә. Без алар белән бик матур килеп үтәбез. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli Müslüman kardeşlerimiz. Bu sahnede bunu benim için büyük zor vakit. Çünkü büyük zor tarihi bulunan Etreş oğlu bilen beyde üç şahıs buna şu sahnede farklı halkımızın medeniyetinin grup adetleri kutarı üstünde eşliler. Şunun en ufakı merhum Tufan abiydi. Onun yetişkenler de vardır indi. Bizim Etreş bir izgisiyiz. Şehirimiz iyi olan şurada hizmetler devletin kutularına milyonlarından artık akçasını böyle gidip kaldı. Hem o Etreş'te ikinci şahsımız Halim Apan bizim Zura Etreş'teki Erkamal Mulla onun babası oldu. Kamal Mulla turunda indi tarihning biren şoğullarından izlep taptırında bu başta Etreş'te Mullalı'da ana Zura Etreş'te yetişmede beydi. Gerçekte Okuşlar Gimnaziyası'nda müellimlik etti. Ahmer Efendi bilen birge onlar inge unutup okutuşunu işleriydi. Lakin zamanlarının indiyken bilesiz, şahıs kurtu sürümde yalvandanız bilen Kamal Abzıydı betigin bizde, Abzıydı çelikler atalar represiye duşar bular. 1949 yılda Arkamız Kültürü'nün boya uçması oklanıp koyta. Bana bizim altımızda İngilizce kişiliği betirge gerek. Olmağaçının olması bir vakitte da cevaplı veremeyiz. İngilizce şunun için etisinin vasiyetini ütep, ortak orundar tuğanların, babalarının, etiyenlerinin intikamlarda tampon vatanımızda kalıp kaldı. Bunun için de bizge kaydırdı. Onun müziklerimizin Etreş halkı yaratıttığını elbette ilk işlerlikle izlerdi. Hem bizden bilen vakı koyup, ingetini koyup, şu durumda şehrin kültürünün, edebiyatın, tarihin Müslüman kesimde birge işleyip. Hadi sizinle uzak bulunun. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli Fuat abi, elbette biz buna Şırayım'dan doğan kişiler. Biz İlliklikten Kazan'da yaşayız. Bunda bizim delegasyamız zor. Buna bizim İlyas Hazret, Kazan'ın yukarı medresenin İslam dini kabul ettiği 1000 yıllık medresenin rektörü İlyas Efendi Ziganşin. Min görmeyeyim bunlar. Naile, bizimle kadar Naile Hanım bilen basıp kursanız bir heybet bulur. Halk sizi yarada, hürmet eder. Vatandaşı kursundan öyle. Bizden delegasyonunda bütün dünya kongresi Kazan bölge yetekçisi Ferit Feyzoğlu. Dünyalar halk bizni bulayda biledi. Bizge yine vekillerini tapşırdılar. Elbette biz şunğak Etreş rayonunda Etreş avlunda bulgan 1000 ili şunğak. Mintimin şerefs bile Bulgar şehrin tüzüşçüler başta İdil buylap minip Azov dengizinden, Kara dengizinden, Kaspi dengizinden anda kurulmuş minip Şuşa Etreş'nin yak yarına olmuşlar. Şehir bula onları 100 yıl yaşayan nesin Sulaka Üşep Bulgar devleti işa bu oturda Mintimin şerefs bile
һәм безнең Шынгат районында акча сугу булып кала. Һәм бүген дә аның тарихына вәкил булган калган 1232 елда исән булган кабердашлары бар бүген дә. Аның биеклеге дә 3 метр почти. Менә шунда Туфанова Минуллин кыймасын каберенең корып, авторитер бүген ул культура объекты дип санала. Һәр елны без бергә Бүтән дөнья конгрессы, мөселманнар диния нәзарәте, Татарстанның фәннәр академиясе, Татарстанның тарих институты, Татарстанның археология институты һәм Шунканфуда Тәтширайның администрация берлектә зур бәйрәм үткәрәбез. Башта җыелабыз каберлеккә, анда инде дин әһелләре чыгыш ясыйлар, үткән бабаларыбыз искә алабыз, дуа кылалар. Аннан соң Чишмәгә күчәбез. Чишмәгә күчкәч анда фәнни конференция. Менә шундагы фәнни конференцияда галимнәрен тыңлыйбыз, тарихчыларын тыңлыйбыз һәм безнең кунагыбыз Фатова менә бүгенге үзенең яраткан сыздырып җибәрә һәм безнең бәйрәмгә шундый матур ямь өсти. Аннары без барыбыз да шунда килгән кеше барсында кунакларны ашатабыз, чиртәбез. Нигә сөйлим инде җәмәгать? Монда кунаклар алар икәү-өчәү генә түгел, менә булган залга утырган кеше кемнеңдер каядыр ишетеп Тәтширайны әтрәшешсәгез, мин сезне чакырам. Шуңа күрә сөйлим. Анда килгән кеше барса туктана, бушка. Барыбыз да урамда табигать кушагында торып килә намаз укыйбыз. Аннан соң барыбыз да күчәбез Әтрәшнең бәләкәй генә елгасында Сабан туена. Менә шушы матур Сабан туйда алар тагын бәйрәм дәвам итәләр. Без гурланабыз Фатова белән, чөнки тәрбияне ала безнең гаиләдә әни кеше тәрбияне бирә. Менә ул Тәтширай ширлегендә үскән әни тәрбиясе каршында тора. Без сез белән гурланабыз. Бик рәхмәт. Biz bit инде мөселман дин әһелләре, монда килгән башка дин әһелләре кунакта. Менә мин сезгә карап торам, сез миңа карап тормыйсыз, сез кыйблага карап басып. Шуның өчен театр әһелләре бит инде алар менә культура әһеле, театр әһеле алар бер дәрәҗәдә кешенең йомшак җиренә, рухын дәвалыйлар, рухына көч бирәләр. Менә шуңа күрә кыйблагыбызны югалтмыйк, туп-туры бар иде. Галиаскар Камал театры күпме генә театрлы булса да, алар гомергә алда барды һәм шушы сафта барып сезгә Аллаһ Тәгалә барган насыйп итсен. Амин шәһәрәсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Осы Фәрит Фәйзичнең Бүтән дөнья татар конгрессы исеменнән язылган рәхмәт хаты. Фатова. Хөрмәтле Фатова. Asıl başta Müslümanın asıl hoş giyimi yürüyecek. Bugün sizin en yürüyüşünün tehlikesi bir, iki, üç, bir buğunca bir beş. Kalgana elimine şunda, şuşu Bişkek'e sonlar bitkençi şuşu deyip bölekli sizge bu baş dikney bizning uchun qadrli. Bismillahirrohmanirrohim. Bik kilishi rahmat sizga. Hozir Fuatov Abubakirovning tag'in bir yaratgan asarini birgalab eshittiramiz. Salih Saydashov, Toji G'izat. Nayyomshik muzikal dramasidan Botirjon ariyasi boshqara Erik Qashapov. Barchamiz Soğuk
Башкорт киножырларын беренчеләрдән булып Татарстанның халык артисткасы Фирая Акбарова башкара. Шулай итеп, сәхнәбез түрендә Татарстанның халык артисткасы Фирая Акбарова. Mine nasıl avuttı, sindir oldu bu yılada. Nazılarının özlem sinem, ormanlarına uğradı. Sine gene ormanlarda, görürmen bu yılada. Ormanlarda, toylarda, sine gene oyladı. Sine gene ormanlarda, görürmen bu yılada. Ormanlarda, toylarda, sine gene oyladı. Kışlar şırın tınladım da, sindir oldu bu yıladım. Mağarın özler bugün, tuğaylarla bu yıladım. Sine gene tuğaylarda, görürmen bu yıladım. Tuğaylarda, tuğaylarda, sine gene oyladım. Tanlar beni nasıl akıştı, sindir oldu bu yıladım. Tapamadım nazlarını, aldandılar bu yılanım. Sine gene tuğaylarda, görürmen bu yılanım. Tuğaylarda, tuğaylarda, sine gene oyladım. Sine gene tuğaylarda, görürmen bu yılanım. Tuğaylarda, tuğaylarda, sine gene oyladım. Sine gene oyladım. Фирая Акбарова. Cemaat. Açık kişiler 50'de, 60'da, 70'de ır-yana jırlarını юбилей konsertlarında jırladın deyip aytты. Bugün de yazmasan bulmaydı. Sonra göre ır-yana jır yazdım. O da tango. Yaratayını fuata birer tanıyan yarata. Firaya yarata. Şuna göre Bu jır İrime deyip atala anın sözlerin Ravila Şahidullin'i yazgan. O, min anı бәхетле ир хатыны монологы дип әйтер идем. İki ay gastrolda жүріп, қайта 2 ay балалар қарай. Җәмәгать карап җыр дип, дисәк яңа җыр. Дәһшәтләнеп, күкләр күкрәгәндә, җан тынышы, табам күкрәгәндә, караңгылык каплап алса барым, белеп торам ныклы кыям барын. Янәшәмдә генә бәхет син бар, янәшәмдә генә минем сагым, кочагыңда миңа җылы урын. Nazlanғына шунда барда сарыл, назланғына шунда барда сарыл. Шул
yumuşak tatlı dilim Güya ötkün başak Ukaleşken minutlar merem Halele kine tutma bağrım Yine şembegine mağrısin var Yine şembegine benim sağım Kışığında bina şırvırım Nazlanğına şunda barda sarıl Nazlanğına şunda barda sarıl Kim sonağım erim tünler sonum Şul tünlerini Jellep sıkri canım Kişir diye bilmez gururunu Bugün soyum senden kişir canım Yine şemdegine bağırsın var Yine şemdegine benim sağım Kışığında bina şıvırım Nazlanğına şunda barda sarıl Nazlanğına şunda barda sarıl Bugün sırım senden kişir canım Татарстанның халық артисті Фирая Акбарова. Сен мені жырлайттың. Сенің жырларың белән мин менә шулай сәхнәгә чыгып жырлый башладым. Сиңа саулык, сәламәтлек, исәнлек, иҗат шишмәң саекмасын. Жырлар bir girip karınca jırlar. Ya Firay Apa'dan başka jırlar bulmuyor. Firay Apa'yla jırlıyor. Bir jırını bir Фирая Акбарова. Сәхнәдә Казан бию ансамбле, Уйгыр халык биюе, җитәкчесе Татарстанның халык артисты Шулпан Закирова.
Озан бию ансамблі. Жетекшісі Татарстанның халық артисті Шулпан Закирова. Зекат Хаким комедиясы бойынша режиссер Харит Бекшентаев қойған «Келе яуа, келе яуа» спектаклінің ұңышы композитор Фуат Әбубәкіровның да зур үліші білән қойытлы. Сәхнеде Татарстанның халық артисті Рамил Тухватуллин һәм Татарстанның атказанган артисті Илтүзәр Мөхәммәтгалиев. Sinen bilen mina bu, rahatlanıp yaşayıbilsen gitmeli dünya bu. Begilderip, sağıllarıp, sandırıp da sınar ol. Oh digençi uzar ol, kadrine şumar ol. Oh digençi uzar ol. Hadi da bir gene oy! Kuşakılda bulamı, sinden minnen kolar için yaratılgan dünya bu. Bögüldürür, sırıldırır, sındırıp asınar ol. Oh digençi uzar ol, karnı da şumar ol. Oh digençi uzar ol. Haydi! Aşk güzelle dünya bu, küldürüp de sınar bu. Aylarla aransaran bölgerip de sınar bu. Ramalı Çavame Ah digençe uzar ol Karnene sular ol Ah digençe uzar ol Şular Рамил Тухватуллин, Илтүзәр Мөхәммәтгалиев. Фуат Әбубәкіров Һәм театрымызның мәшһүр оркестры. Yıllarımız için rahmet, bulunumuz için rahmet. Dağında motor jurlar icat ettik. Uzak yaşadık vatanı. Hürmetli тамашачыларыбыз, инде бүгінгі кешеде Фуат абыйның шагыйрь Зөлфәт сүзләренә язылган театр җыры яңгырамаса, дөрес булмас дип уйлыйм. Аны 50 еллык тарихы булган тагын бер юбилярыбыз, ягъни оркестрыбызга кушылып, театр яшьләреннән төзелгән вокаль ансамбль башкара. Вокал буенча педагог Айгөл Зайнуллина. Dünya senin bilip, kula senin bile.
Язасың сен қайша ұзақ сөзі білер Жүрләмәсің қайша ұзақ көзі білер Ясуда сен қайшалында көзі Aşıklarının canı erdisini gürgeç Gürmiyalar gayrı birisini gürgeç Şahtası yudu birisini gürgeç Güçsüzler güneş birisini gürgeç Hey teatr Hürmetli tamашашылар, сәхнәдә Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы. Алсуға қоштым, ләкин конвертні өзім тапсырам, Фуат Хамидович. Ярыма. Бірсін айтканда мен 2 мәртәбә жегіріп шықмақшы едім. Бірінші мәртәбә Чардышта жегіріп шықмақшы едім. Екіншісі де Келайодан соң жегіріп шықмақшы едім. Но сіз бик хитрый кіші екенсіз. Ансы бар, мен де хитрый, екеуміз де хитрый, сіз менен тағын да хитрырақ. Шул хәтлік көп көйләр язып, бітін театрларға. Нендігден театрларға язмаған бит ол. Но хоть бір мәртебе мен шалтыратып, Фуат Хамидович, сіз мұнда ма? Әйе, мұнда мен қан келіп жетем дейді. Қаян келіп жетесіздер сіз, мен аңламаймын. Уфаға да язасыз, Шаллыға да язасыз, Құршақ театрына да язасыз, бітін жерге де язасыз. Ләкин шалтыратам, Фуат Хамидович, меңа сіз керек еді. Қар келіп жетем дейді. И келіп жетесіз. Ну, желаю... Yok, тоқтағыз енді, не сөйлер шуан. Ну, тоқтағын, Фуат абай. Ну, біріншіден, сізге иқыластан, міне мұндағы ешіткен сөздерден соң шыннан да, хәтта профессорлықтан баш тартып, Камал театрына келіп, ғымыр бойы Камал театрығызға ғымырығызны бағышлап, нәрсе, шықырда. Сәйдәштанда отырған. Шуңа күрә ихластан бітін труппа исеменнән бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм бітін оркестрны юбилей белән котлыйм. Ол бит кирәк 50 ел дәвамында бір инструментны да жоғалтмады бит Фуат Хамидович. Бір инструментны да жоғалтмады. Ну, бірсі келе, икенчісі келе, но инструмент қала.
Шуңа күрә шуның эчендә сезгә зур ихтирам белән рәхмәт әйтәсем килә, Фуат Хәмидович. Һәм тагын йөрәгегезгә май булып ятсын инде. Бер сүз, оркестрсыз Камал театры яши алмаячак. Бик зур рәхмәт сезгә, дәмәгәр. Вакыт күп, ләкин менә шундый сүзләр әйтәсем килә. Күптән түгел генә бер журналистка миннән интервью күрәсез бит, бик күп интервью алдылар. Бер şey сорый инде, Фуат абый, 50 ел утырасыз шунда. Менә бүген үк артист булсагыз, кемне уйнарыгыз? Отелло, Король Лир, Гамлет. Мен әйтәм, юк инде. Кая безгә? Мин 500 тапкыр менә шу чыкырдан Әлмәндәр бабайны карап, сокланып карадым. Мин әйтәм, минем дә картлыгым менә шулай булса. Хәтерлисезме? Ястәгнәй, дәдә. Да, Әлмәндәр, много прошу, много. Мало, ястәгнәй, мало, бик әз. Нәрсә ул 75, шундый тамашачы булганда. Нәрсә ул 75, шундый дусларың булганда. Нәрсә ул 75, туганнарың исән сау булганда. Нәрсә ул 75, шушындый сәхнәдәш дусларың булганда. Нәрсә ул 75. Ас-салуди, был Харуди.